Исәмсез хөрмәтле дуслар, Казан 15 апрель пирамида һәм Кызыл Килем. Бүген биредә чыннан да кызу булачак инде. Берничә мизгелдән моннан татар эстрадасының иң танылган җырчылары узачак. Пирамиданың үзендә исә TMTV премиясе номинацияларында җиңүчеләрне бүләкләячәкләр. Димәк, шулай итеп без башлыйбыз. Sular aksa Sündürüp uşakны basarma Belki esse yakınlardan Jelip barday kuke aşarma Sanılarga dolanınca Uz maksatına sen doğru kal Alda yol ağır bolsa da Boşqana sarlara aşık olma İkilengen şartta barı var Yağladığlar ata barın izlerine yakında Miras bular kalkan ata babalay Bana barısı yoldan ben saklıyız onka Hürmetli dostlar, bizning nashrimizda bizning gazet-gazetasining bosh muharriri Ilfatay Fazirahmanov. Ilfatay mena yil sayin shunday mena birsidan-birisi populyar tatar muzikal konkurslari o'za ham mena bu TMTV pремиясын siz mena nechta kerak baylaysiz, ham ne darajada bugun ul kerak ham ahamiyatli. Mena Barыс media şirketi şuşulay TMTV telekanalын булдырып та халкыбызга бик зур халкыбызның milli үсешенә, сәнгатен булдыруга, үстерүгә бик зур өлеш кертте. Шуңа күрә бу телеканаллар күп булсын, газеталар күп булсын дип йөрим. Татарча укысыннар, татарча карасыннар безнең тамашачыларыбыз, укучыларыбыз. Шуңа күрә менә TMTV телеканалының булуы үзе зур бәхет. Ә инде шушы телеканалның шушылай популяр булуы, аны бигрәк тә яшьләрнең яратуы. Мин бу моны белеп әйтәм, яшьләр карый бу тапшыр телеканалны күбрәк, олылар да карый. Менә bu bik zor kиләчәккә өметләр уята. Бүгенге көндә безнең теге Татарстаныбыз, телебез, ул теге Казан спорт белән генә теге данлана алмый. Менә шушылай телеканалыбыз булырга тиеш. Телеканал TMTV телеканалына килгәндә, анда яктылык, анда матурлык, анда югары зәвык. Аны менә чынлап торып, чит ил телеканаллары белән янәшә куеп, менә шушылай профессионал дәрәҗәдә куярга мөмкин. Шуңа күрә яшәсен TMTV телеканалы. Илдар Әхмәтов. Елларның соңгы елларда инде Татар җыры фестиваленең сәхнәсенә дә төшкәне юк. Аллага шөкер. Инде икенче тапкыр TMTV премиясына да лаек булды. Илдар, шун күңелдән котлыйбыз. Күндә киләм синең юлларыңа, узганыңны синең көтәмен. Маңлы ташлы бар күреп кенә, яры битсен яры бүтәнсең. Әйтелмәгәннәр сөйләре, әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләр, сагынудан сине туймамын, сагынудан сине туймамын. Яхшы җырчы номинациясында җиңүче Илдар Әхмәтов. Илдар, менә син әлеге номинациядә инде Илназ Бах һәм Рәсим Изламов кебек җырчыларны узып киткәнсең. Ничегрәк шушы җырчыларны артта калдырды дип әйтик. Артта калдырды дип инде кем белгән. Мин аларны бердә теге начар җырчылар дип әйтмәсем, бик хөрмәт итәм икесен дә.
Kim bilgen endi mine şulay kelip çıkkan benim jırını birinci orunga koyganlar. Şolda yaşligimni Kişi beresin kilmi Yerip yaşlik korktum Kuzdeşlerim tegeri Yerip yaşlik korktum Kuzdeşlerim tegeri Abiler yaş orta solmagan Lekin otuzga yürü kalmagan Hiç de barışılmayım 60 olsa da Yaşamı rahat dostlar bulganda Abiler yaş orta solmagan Lekin otuzga yürü kalmagan Hiç de barışılmayım 60 olsa da Yaşamı rahat dostlar bulganda Мен Бикшот мына TNT каналында мен эшлейм. Аларга бик рәхмәт, аларга уңышлар телим. Безнең бит туган көн. Шуңа күрә шын күңелне катлыйм. TNT туган көнегез белән уңышлар безгә, бәхет һәм инде зур үсешләр безгә. Шын мәгънәсендә видеога төшерердәй кызыклы материаллар табылама. Әйе, беренчедән инде менә иң беренче җырчы чыкты Гөлназ Батталова, әйме. Минем өчен ул шок, чөнки реально шоу. Әйме, биючеләре, аның теге сценалары, әйме, бөтен музыкасы, мин әйтәм, бу классный булачак. Шуңа күрә хәзер әзрәк кенә эштән төшереп китәм дә, инде кире утырам, рәхәтләп батыр дип төшерәм. Шуңа күрә монда төшерергә бер муеннан. Татар блогеры, ең популяр Instagram аккаунтын кучасы Ринат Татар Малай. Романтик җырчы Лилия Гимаддинова. Көчле алкышлар, Лилия Гимаддинова. Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king Barak kışlar bizge tin Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king Barlı boyuk Siz менә җиңдегез романтик җырчы номинациясында хатын-кызлар арасында менә үзегезне чын мәгънәсендә романтик җырчы итеп хис итәсезме? Әлбәттә, инде минем күпчелек җырларым ул мәхәббәт турында. Һәм инде бу номинациядә мин лаеклы җиңдем дип уйлыйм. Әлбәттә, инде һәр җырчы өчен шушындый премияләрдә катнашу бик зур дәрәҗә. Һәм инде TMTV премиясына мине шушындый дәрәҗәгә менгүреләре өчен зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Һәм инде киләчәктә дә кабат-кабат очрашырбыз дип өмет итәм. Менә бүген мин бик шатман шушы тантанада катнашуыма һәм дә инде бик шиксез рәхмәтләрне әйтәсем килә музыкаль канал TMT-га. Һәм шын күңелдән котлыйм аларны 5 яшьлек юбилейлары белән. Ландыш Нигматҗанова. Ландыш Нигматҗанова! Алкышлар, Ландышны алкышлар белән каршы алабыз. Dünya татар хатын-кызлары белән эшләгәндә һәр вакыт хатын-кызлар белән аралашырга туры килә. Безнең хатын-кызлар һәрберсенең үз характеры, үз килеш-килбәте, үз кыланышы. Ләкин һәрбер хатын-кыз үзенчә матур. Безнең җырларыбызда нәкъ шулай хатын-кызлар кебек. Һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе үзенчә матур. Һәр яхшы танцваль трек номинациясе Индива. Хәзерге вакытта Индива Мәскәүдә яшәп иҗат итә, укый. Белем арттыру өстендә эшли. Котлыйбыз. Хөрмәтле дуслар, безнең белән Индива ничегрәк бүген ниндирәк хисләр һәм ниндирәк эмоциялар? Дуслар, бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Һәм мин сезне бик нык яратам. Бик зур рәхмәт сезгә. Язмышыңның түрендә син үзең кояш, күгелемне күгел
мына гомумән ТНТ премиясе бүгін Қызыл Кілемнен дә үттегез. Әйтик шушы Россия эстрадасына якынаю сизеләме? Әйе сизелә, Аллага шөкер. Һәм гомумән бу премияның дәрәҗәсе елдан-ел артсын дип дигән теләктә калам, чөнки бу телеканал миңа бик якын. Бу минем телеканалым, мен анда гомумән эшлим, бу команда белән берлектә яшим. Шуңа күрә мин бик шат, бик зур рәхмәт сезгә ТМТV командасы. Гөлләр булып үсәр идем, җилләр булып исәр идем. Хәлләремә керер булсаң, диңгезләр кичәр идем. Мәхәббәт күперләреннән парлашып атылыйк әле. Сөюден сүндермичә гомергә саклыйк әле. Бу синең беренче менә шундый зур җиңү, зур сәхнәдә синең өчен бу нинди дәрәҗәдә бүләк? Бу минем өчен бик зур бәхет. Мин инде бу премияга бик каты әзерләндем һәм инде мин аны алдым, дуслар, ура! Гомумән ничек менә сиңа ТМТV премиясе һәм менә бүген сез бит инде үттегез шушындый Кызыл Келәмнән дип әйтик, әйеме? Чын теге Голливуд йолдызлары күбрәк. Тойдың үзеңне менә чын шушындый йолдыз иттереп? Әйе, бик каты тойдым, чөнки папарацци, Кызыл юл, фанатлар тора иде. Бик миңа ул теге волнительный иде. Ташы сулар кагадылдың, байтарып ярынарына. Байтардың минем әдәбәт, бәхетле языларыма. Ерагыраны якын итеп килгән безнең Райда Садриев. Райда ничегрәк менә сезгә шушы ТМТV премиясе шактый гөрләделәр, шактый шаулатылар, ниһаять менә үтә. Мин 2 ел рәттән нашу премияны тапшырам. Бұл тегі номинацияда бүгінде шулай yok диярлік. Менә мин бая шигырь әйттем бит. Ак биләүдән ак кафынгә кадәр үткән арада бу дөньяны агартам дип кеше күпме карала. ТМТV каналы шушы агарту өстендә эшли. Менә бүгенге чараларда алар барса шуңа юнәлтелгән, күпме халык җыелган, күпме әле халык карыячак. Бу бит инде татарның бик сирәк булган бер күренешләрнең берсе, кирәк күренешләрнең берсе. Bulsun. Şu an yıl sonu kирәк. Менимчә мин шакырсалар теләп киләм. Гастрольдә булмаганда инде, әгәр дә инде җырчыларга, катнашчылар килгәндә, алар өчен инде бу бик зур трамплин дип уйлыйм мин. Канат, теге хыял канатларын ныгытып, аларны киләчәккә инде сәхнә йолдызлары ясар өчен зур чара. Гомумән менә сезгә менә шу ТМТV премиясе тамашасын ничегрәк залдан карала һәм ничегрәк сез бәяли аласыз? Искиткеч гаҗәеп тамаша. Шундый зур бәйрәм халык өчен, безнең өчен. Без ТНТ каналы белән дуслар, безнең театрыбыз. Шуңа күрә мин аларга зур уңышлар, тагы да халык яратсын, җырчылар килсен, иҗади уңышлар, бәхетләр телим. Минемчә залда бик җылы, бик идәге кебек атмосферасы, бик шат. Без утырганда, мәсәлән, без мин шәхсән үзем өчен әйтәм, миңа күргәнегезчә бик ошады бу чара, бу премия, ничек бара, алып баручыларның сүзләре һәм әлбәттә менә иң мөһиме Илдар абый Хәйруллин әйткән сүзләре, миңа да алар бик һәр сүзен хуплыйм мин, чынлап та шулай. Монда милләт җыела, халык җыела. Без үзебез монда татар дип хис итә башлыйбыз. Без генә түгел, без гомер шул Казанда кайныйбыз. Инде гади кешеләр килеп, монда ничектер гурланып китәләр һәм минемчә ул иң мөһим нәрсә. Туган якының балачагын сагынмый тормый кеше. Күктәге ай әни салган түгәрәк дип битесле. Үзебезне тел бирмәде, якытына тимәде. Безгә авыл малайлар
Рифат, мына сен инде шушы универсаль артист номинациясында жеңіп шықтың. Сен концертларда ғана алып барасың. Өзің қазір жырлайсың да. Қазір инде ТМТВ каналында тапшыруды алып бара башлағансың. Жырлап тәребіз, гастроллар белән дә, концертлар белән дәребез. Шунда да номинациядә шушындый җиңү яуладык. Ансына бик зур рәхмәт. Шунда да ТМТВ каналына командаларына жырлау тапшыруын алып бара башладык. Бик күңелле генә, бик кызык кына бара. Матур иттереп жырлап яшик, уйнап яшик, көлеп яшик, шаярып яшик, концертларга йөрик. Без татарлар жырлы моңлы халык бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт. Бүтін жерде дәген теге өлгөрәм дип, бұлай ит кунмас бит. Ит кунмый инде, пародасы гончы булгач аны нишәтәсең инде, шул сикрәбез, шабабыз, йөгерәбез, китереп бирүче юк бит. Düşlerine girsem aşılama, bik sağındım seni canım desem, kışağıma alıp seni kapat, koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılama, benim bit seni canım bik sağınam, eskilene yüreğim de ağlay, suyutlarından yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama, benim bit seni canım bik sağınam, eskilene yüreğim de ağlay, suyutlarından yanar. Автор башкаруучу номинациясында жеңүүчү Лейсан Махмутова. Лейсан, кутлуйбуз сиздерге жеңүү менен. Сиздин бүгүнкү образ мына поп эстрада жырчысы түгел, нидер тиги рок сахнага келген көбүрөөк. Эмне үчүн алиги образдан келерге болдуңуз? Мен билбейм, лекин миңа бик ошойм андай образ. Биз андай образлар белән бик аз чыгабыз. Лекин бу минем ички халәтемә бик туры килә. Бәлки автор башкаруучу буларак киләсе елларга сездән бәлки шундый менә рок рәвешендә булган хит җыр көтергәдер. Кем белгән, бәлки чөнки минем моңнарым агыла. Бәлки рок ягына да китермен әле, кем белгән. Барыгызга хәерле кичләр телим һәм бу матур җыр бәйрәмендә сәламлыйм сезне. Татар җыр сәнгате ул бик бай. Әлеге премия моны күрсәтә. Һәр тамашачы үзе яраткан җырны ишеткәндер. Мин дә хәзерге номинациядә үзем көткән җиңүчеләр булыр дип уйлыйм. Иң яхшы ремейк номинациясе Мәликә. Мәликә! Достар, алкышларыңызды жәлләмәгез. Артист халкы өчен әзрәк алкышлап утырсалар, бик күңелле була. Almadan olmazsa demli hoş hisler tibe. Almadan olmazsa demli hoş hisler tibe. Seni gına küttem, seni gına sağınam, seni gına kuretsin kile. Seni gına küttem, seni gına sağınam, seni gına kuretsin kile. Казан тамашачысы сени бүгүн ничегерәк кабул итте менә? Сени сагынганнармы, сиздеңме бу мизгелләрне? Әлбәттә, бик сиздем һәм мин бик бәхетле бүген. Яраткан Казанымда чыгыш ясагач бик әйбәт хис итәм үземне. Güzel dünyası, imatur dünyası, yelmayıp yaşayık öyle jirde. Yelmayıp yaşayık jirde, kutlar tanıştırsın, tırmışlar mol bulasın. Yelmayıp bakasın yüzlerde. Вы вот первый раз находитесь вот на награждении премии ТМТВ, и как вам, насколько уровень уже высокий, насколько интересно, как оцениваете? Ну, я на самом деле тоже, да, на самом деле первый раз, и я просто, ну, не то чтобы удивлен, я и наблюдаю всегда и по телевизору, и по радио слушаю, и люблю нашу татарскую эстраду, об этом и сказал как бы со сцены, и просто считаю, что наша эстрада так же хорошо развивается, как вот турецкая. Я как бы пример беру, как турецкая национальная эстрада развивается очень красиво, так и наша татарская, ну, просто чудо, когда переключаешься на наши каналы радио, я не переключаюсь уже на другие каналы.
Ничегрәк сезгә менә бу TMTV премиясе? Тырышалар, менә MTV кебек, Америка кебек ясарга, һәр ел зурайталар, концертларны ничектер үзгәртәләр, матуррак булып тора. Мин 2008-дән бирле татар журына килеп торам, Саланкаларга киләм, Musical Descent'та йөрим, аннан соң хәзер бу TMTV премьерда, менә татар радиосының концертына мин гел килеп торам Казанга, Сан-Францискодан киләм, концертларда күп вакыт әнием белән киләм. Әнием дә инде ничә бер 10 ел, 15 ел килеп тора концерт өчен. Шул. Бездә бик көкши. Хәерле кич, исәнмесез? Ничегрәк сезгә менә TMTV премиясының әлеге тантана чарасы? Мия бик көкши. Бик күңелле. Кемнәрендә булса ишетергә, тыңларга дип килдегезме? Бар менә шундый махсус көтеп утырган җырчыларыгыз бүген? Айдар Галимов. Бала басып сайрый сары сандуғаш, иртә килгән җиргә җылы яз булгач, миңа булмый торган, миңа булмый торган, миңа булмый торган бер яр булгач, миңа булмый торган, миңа булмый торган, миңа булмый торган бер яр булгач. Әлеге җиңү белән менә иң яхшы җыр театры номинациясендә җиңүсездің, әйме? Менә шу җыр театрын ничә еллар дәвамында тоту, ничә еллар дәвамында бер коллектив булып эшләү, бу нинди зур хезмәт һәм ничек моңа ирешергә була? Мин шуны сәхнәдә әйтмичә булдыра алмадым. Мин бер сүз дә әйтмәм дип уйлаган, әйтмичә булдыра алмадым, чөнки минем өчен менә бу номинация бик якын, бик кадерле. Шуңа ул тир түгеп хезмәт түгеп алынган дип уйлыйм, чөнки театр ул коллектив хезмәт, ул кешеләр аралашу, ничектер бергә эшләү, ничектер әйдәп ул команданы алып бару. Нәбәттә җиңел түгел, үзең алда барырга тиешсең, үзең үрнәк күрсәтергә тиешсең һәм башкаларны, бигрәк тә соңгы елларны инде бик күп яшьләр килде театрга. Шуңа да яшьләр белән эшләү кыен түгел, киресенчә хәтта җиңелрәк дип әйтер идем, чөнки алар бик талантлы балалар, бик тырышлар. Алар әгәр дә бер ышансалар, синең арттан ияреп, төрле үрләрне, төрле биеклекләрне алалар. Так, менә монда иң кызыгы башланды, Лилия. Әйбәтләп укы татар радиосына менә син бар. Айвазның күзенә туры карап, хәзер. Дөрес хәрефләр белән укы. Айвазның күзенә туры карап, TMTV телеканалының иң яхшы алып баручысы Булат Бәйрәмов. Хөрмәтле дуслар, татар телевидениесендәге иң тик алып баручы Булат Бәйрәмов. Булат, котлыйбыз сине шушы җиңү белән. Син артта бүген Айваз Садировның да борынына чирттең. Дип яшь бит әле ул. Әле аның яшендә. Әле аның барысы да алда дип әйтергә кирәк. Инде бик зур рәхмәт, мин кабатлап әйтәм, Барс Медиа ширкәтенә. Мин инде бу Барс Медиада 2001 елдан бирле, нәкъ менә апрель айында һәм 16 елдан соң менә мондый бүләк алуым өчен мин әлбәттә алуыма бик шатмын. Зур рәхмәтләрне белгертәм аларга. Әлбәттә инде татар радиосы, әлбәттә инде TMTV телеканалы 5 ел менә 5 көн кебек узганда киткән. Әле хәтердә беренче тәмле краш тапшырулары, анда әлеге экспериментлар булай эшләп карыйбыз, микрофоннарны мондыйларын куябыз дип һәм менә 5 көн узда киткән. Дөресрәге 5 ел. Мин шатман. Эшләнгән эшләр бар, әле эшләр дә шактый күп. Тамашачылар белән аралашканда шундый фикер ишетергә туры килде. Яшьләр дә, менә һәм өлкәнрәк яшьтәге җырчылар да, менә катнашучылар номинантлар арасында бар. Ничегрәк менә бу номинацияларны билгеләү булды, ничегрәк сайлау булды? Без татар эстрадасын төрле яклап күрсәтергә тырыштык. Гомумән телеканалда да без төрле яклап күрсәтәбез. Бездә Филус Кахировка да урын бар, бездә Элвинга да урын бар, бездә Салаватка да, Хәниягә дә, Зәйнәпкә дә төрле. Һәм менә бүген килеп кенә чыккан, ташкын булып килеп кергән Диана Таҗдиновага да урын бар. Һәм менә һәрберсенең аның үз җыры, үз җырының үз тамашачысы. Шуңа күрә без төрле яклап күрсәтергә тырыштык һәм миңа калса бу килеп чыкты. Вакыт дава диләр. Минем җанны вакыт давалар. Түзәлерләр һәр нәмәселәр әле. Син ясаган саксыз яралар. Инде менә синең концертларда булган тамашачылар инде шаккатып кайталар. Шул хәтле шәп, шул хәтле яхшы диләр. Менә син ничегрәк әзерлисең һәм бу номинациядә җиңү өчен син нинди эшләр башкардың дип әйтик? Без бу концертка бик озак әзерләндек. Мин бу концертка гомумән 10 ел әзерләндем.
Һәм бу номинация минем өчен шуның кадәр кадерле, премия кадерле бу минем өчен. TMTV телеканалына зур рәхмәт. Менә шулай безне җырчыларны канатландырганы өчен, безне шулай тамашачыга күрсәткәннәре өчен, безнең эшләгән ел дәврендә эшләгән эшләребезне менә шулай билгеләгәне өчен бик зур рәхмәт. Миндә башлар мәсәләне, башкарам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган җиргә, Hörmətli dostlar, Моң дәвамчысы номинациясында җиңүче Лилия Хәйруллина. Лилия, синең инде менә шундай икеләтә зур җаваплылык. Беренче чиратта дәвамчы, икенче чиратта бу лаеклы дәвамчы да булырга кирәк. Син ничегрәк моны тоясың? Мин инде сәхнәдә әйтеп киттем, бу номинация минем өчен бик дәрәҗәле. Чөнки моның өчен күп эшләргә кирәк. Әлбәттә, миңа киләчәктә дә күп эшләргә кирәк. Шул үрләргә менер өчен, әни менгән үрләргә менер өчен дип әйтим инде. Шуның өчен бу минем өчен бик дәрәҗәле. Мин бик бәхетлемен. Шу премияны алганыма, менә нәкъ менә шушы номинациядә булганыма. Sığınsam ağıtlar, Kurenir akış bular. Akmamıkların karıydı, aşırıdır zengerciller. Kar bürütükler, Инде бу сезнең икенче тапкыр катнашу һәм икенче менә шундый статуэтка. Сез аны ничегрәк саклыйсыз, бүлешеп саклыйсызбы, кайсыгызда? Менә шуны әйтәс килә, узган елны Марат бик әйткән, без моны нишләрбез инде, тегеле әйтербез, булай әйтербез, ничек бүлербез дип. Мен әйтәм, Марат, икенче елга булырбыз без тагын, алырбыз. Шуңа күрә мин быел шушы матур номинациябызны котлау белән Маратка бүләк итәм. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, шул рәвешле инде әлеге статуэтканы бүлешеп тә куйдылар. Артур белән Марат котлыйбыз, җегетләр, сезнең чын күңелдә. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Без инде менә TMTV каналын котлыйбыз 5 яшьлек кечкенә генә юбилей белән. Шушы кечкенә юбилей булса да зур эш эшләнелде шушы 5 ел дәврендә. Инде без бик рәхмәтлебез, безне лирик, иң яхшы лирик номинациясында без җиңгәнгә, безгә ул бик якын номинация, чөнки без андый җырларны башкарырга яратабыз. Рәхмәт. Үзебезнең тамашачыбызга әйтәс килә, бик зур рәхмәт. Безнең җырларыбызны, безнең иҗатыбызны яратканыгыз өчен. Рәхмәт! İki alma ikige, iki hakkı şunla bel, iki ayrılmaz kanat. Mini seni yaratam, yarat mini canan, yarat. Sene yıllar dizilip sokkan, yürek komandan, seni yaratan. Kotları da ayırmay, haberin kilmay, iki aradan. Tiren kar yatan, iki arada tiren kar yatan, yürek komandan seni yaratan. İki arada tiren kar yatan, yürek komandan seni yaratan. Бу сезнең әлеге җиңү белән һәм ничегрәк үтә TMTV премиясе һәм сез ниндирәк хисләр бүген кичерәсез? Мен инде бик дулкынланып, шундый бик хисләр кичерәм. Чөнки минем беренче мәртәбә Татарстан белән танышу, Казанда, Пирамидада, TMTV-ның премиясендә бу минем беренче бүләгем. Мин аңа бик шатмын. Бик матур, бик гүзәл, шулатлык менә дулкынланып, шатланып утырам. Үземнең милләттәшләремне карап һәм үзем дә шунда булуга. Ураннардан узар, күңел сызар, izlәп йөрим парлы эзләрне. Баш очында зәңгәр булыт һаман,
elbette senin gözlerine sinsiyenip durgan kayınlarga jilleri bulup gelip sarıldım. İşit eli, işit tavışımını min bitsine şunday sağındım. Tomoshachi muhabbatin yovlagan hurmatli do'stlar, Filiz Qohirov bizning yanimizda. Filiz, qutlug bo'lsin chin ko'ngildan. Rahmat. Sening mana haligi nominatsiyada shoqdi jiddiy kundoshlar bo'lgan. Rasim Nizamov, Rustam Asayev mana shu jishlar orasida jingib chiqu sening uchun bu nindi? Birinchidan jingil tugul. Shundan da Rasim Nizamov da Rustam Asayev da ular endi tanilgan Tataristonning ot qozongan artistlari. İşimiz de şundaylardan elbette. Lakin onlar indi ülkenlerek, minel ülkenlerek jirchilar, min aların ikisinde hürmet etem hem bu jingu min aların işisi bilen de buluşam. Bu jingu her birisi alarının layık. Mana bu nominasyada jingu işi bulurlar. Sina bulgan hislerimni dilim kaynar kuyaşka Жылытырмын, эретермен, батқан болсаң сағышқа. Кара күзләремә кара Яратамын тик сине, безне бәхет алда көтә, югалтма бәгым мине. Güzel Ildar, siz YouTube yıldızları degan nominatsiyada jingdigi. Шыннан да бүгінгі күндә җырчылар тормышында интернет, гомумән YouTube һәм башка төрле социаль челтәрләр сез ничегрәк кулланасыз? Ничек кулланабыз? Без иң беренче куллана башладык инде аны. Шуңа күрә Аллага шөкер безгә бүген шушы номинацияда җиңү яулау насип булды. Мин уйлыйм, бу дөрестер дип. Чөнки без менә шушы каналыбызны ачканда татар эстрадасында беренчеләрдән башлап җибәргән идек бу эшне. Иң күп каралган видеогыз ничә миллион халык менә Әйтергә кирәк, безнең бүген 25 меңгә якын һәрдаим язылучыбыз бар YouTube каналында һәм ул сан арта. Шуңа күрә безнең 1 миллионга якын бар клипларыбыз, 1 миллионга Instagram челтәрендә 105 меңнәп Instagramда карыйлар, YouTube'да. Әлеге премиядан сез бүгенге көндә нигәрәк хисләр кичерәсез һәм ни дәрәҗәдә TMTV каналына дәбү һәм бүген TMTV каналы белән хезмәттәшлек итү җырчылар өчен? Шушы TMTV безнең каналыбыз, анда профессионаллар эшли. Профессионаллар белән эш итү үзе бер бәхет. Шуңа күрә Алла бирсә, киләсе елларда да бергә шулай иҗат итеп эшләп, яхшы проектлар эшләргә булсын, бергә яшәргә язсын. Рәхмәт язсын. Ялгыз узган язлар, синсез аткан таңнар, күңелләргә кергән көз моңы. Онытылган инде тәүге сөйгән ярлар, дөнья мәшәкате тулы. Ханипаның 90-нчы еллар хитларындагы номинацияда сезнең җырыгыз җиңеп чыкты. Вакыт уза, җырлар һамандаган яңгырый һәм әле хәтта бүләкләрдәген ала әлеге җырлар ничек сезнең өчен? Беренчедән, шуннан да 90-нчы еллардагы җырларым бүген дә яшиләр. Томошачыма бик зур рәхмәтлемен. Бу үпкәләсәң айда үпкәлә җыры инде ул минем язмышыма, биографияма кагылган җырларыбызның берсе. Минем Башкортстан буенча ирекле көрәш чемпионы энем Нурисламга багышлап җырлыйм. Мин аны һәрвакыт Нурислам җыры, аның икенче исеме. Бүгенге программамда ул минем концерт программамда да яңгырый. Һәм менә шулай шушы җырны нәкъ сойлап алганнар икән, бүген мин бик шатмын. Инде әле яңа җырларыбыз да бар, аларның да гомерләре шулай булыр дип ышанып калам. Рәхмәт. Хөрмәтле, яраткан газиз тамашачым дип әйтәсем килә. Һаман да. Дөньяда синең гүзәл күренең сакланыр. Туярманы мисал ташларыңа, тик кемдер өзеп сине миннән урлап китте. Әсилас, чекунҗи дейди, роза сөйгәле,
ничек мына вакыт таптың концертлар арасында мына Казанга килергә һәм TMTV премиясының мына бүләген алып китергә? Вакыт как раз шундай вакыт тура килде. Ял көне. Менә бер көне ял булгайны. Мен шул көндә йокларга тиешенем. Йоклап бер кайда бармаска тиешенем. Менә шунда килеп чыкты. TMTV-ның премиясына котлап китергә булмый бит инде анысы. Шуңа инде килергә булдым. Дусларга рәхмәт әйтергә булдым. Һәм инде әлбәттә сезгә рәхмәт шундай премия биргәнегез өчен. Кырда йөргән чакта ыңгырауды бүләк иткәннәре истәге шуннан бирле сине сагынганда ыңгыраулар шыңа иштәме җирдә күктә ай барсам шунда уям синең белән очраша Шыңға аша, зәңгәр қыңғыраулар шыңыласа. Бүтін ялларым шыңға аша, зәңгәр қыңғыраулар шыңыласа. Барыс медиа, Татар медиа группасы директорлар советы президенті Гараев Камил Мәулетұлын шақырабыз. Біздің Татар медиа группасы инде соңғы 20 елға яқын татар жырын яратушы тамашачыларыбызға, өзіміздің халқыбызға түрлі проектлар тәқдим итә. Күптән түгел генә инде безнең татар жыры фестивале 18 елын уздырды. Татар радиосы 15 ел юбилейын үткәрде. Менә хәзер инде сезгә тәкъдим иткән проектыбыз бу иң яңа проектларның берсе. Безнең TMTV каналына 5 ел, шуның белән сезне барыгызны да котлыйм. Ул каналда безнең яшьләр эшли, алга баручы, алга караучы безнең терәгебез алар кулында. Шуңа күрә алар башлаган бу яңа проект, бу проектка әле 2 генә ел. Шуңа күрә ул проектка да ак юллар телисем килә. Ул проектта сезнең күңелегезгә шат булып керер һәм халыкка ошар дип ышанасы килә. Татар жыры, татар фестивале, татар булган җирдә салаватсыз була алмый торгандыр. Güzüller kibik sarılanma, kışlar kibik ağırma. Şeyler kibik yağımlı bul, ömrümü bağlamazlarga. Gelir bakır, bir gündürüp şatlılığı da küp olur. Aziz erken bulak, ilken inzur bulak şul bulur. Bakıtlı bulup koydu kürme, sağışlarına uğralama. Tuğar künün yaktı bulasın, karanlıda yoğalma. Bakıtlı bulup koydu kürme, sağışlarına uğralma. Tuğar künün yaktı bulasın, karanlıda yoğalma. Tuğar künün yaktı bulasın, karanlıda yoğalma. Karanlıda yoğalma.